Бигрәк мотор җырлый. Ләкин уянырга вакыт. Уятабыз, көлдерәбез. Уйнатабыз сезне без. Без әрсез. Әрсез без. Selam, xayrli irtə iptaşlar. Yenə də sizdə biz, ərsiz biz jigitləri Rəmis, Fail һәм Рамил. Дүшәмбе иртәсе. Кемнедер бүкедә торадыр бәлки бит. Кемнедер эшкә бара, кемдер эштән кайта. Шуңа күрә, әгәр дә кәефегез бераз төшкән булса, безне тыңлагыз. Без сезнең кәефегезне күтәрербез. Ләкин әле монда кәефләр буенча чыннан да. Бик сәйер сообщениелар килеп ирешәлек. Бик кәеф күтәрмибез ахырсы. Менә монда язалар, әрсезләр түгел, оятсызлар дөресрәге дип язалар. Менә мин әйтеп кенә бетермәкчiyim. Әйдә уйлап нитәм дип хейтерлар яза. Хейтерлар яза. Менә Хейтерлар язу да бик әйбәт бит ул. Әйбәт нәрсәләр булырга тиеш. Миңа калса гомумән әйткәндә безнең хейтерларыбыз күп булыр мөгаен, чөнки чыкканнар ди булар радиога. Шулай утырган шымыз кылайтып. Менә монда язалар, кая әбриләр? Анарсын берсе яза, сезгә әбри Зөлфәт булырга бик иртәле егетләр. Без алар буласы килми бит. Без бит әрсезләр. Артыгын сөйлисез. Вот шулай. Менә бу язучылар әрсезләр. Афәрин язсыннар, әйбәт. Языгыз гына, языгыз гына. Җәма, менә дүшәмбегә килгәндә кемдер бит инде аталып планнар корып куя торгандыр, миңа калса, кемдер эшли, кайда барам, ничек уздырам атнаны дип гомумән инде Йолдызнамәгә дә бераз гына ошо планнарны Йолдызнама белән дә тигезләштереп эшләп куярга тәкъдим итәбез. Аңа бик күп кеше ышанып яши бит менә шул Йолдызнамәгә. Әлбәттә. Без укыган Йолдызнамәне тыңласалар, белмим ышанырлар микән? Безнең бит гади түгел Йолдызнама. Безнең бит үзенчәлекле ул. Минем уйлавымча да менә аны укыгач инде безнең телефоныбыз хейтерлардан шортлардыр дип уйлыйм мин. Бик әйбәт. Шуның белән дә әрсез бит инде ул, Йолдызнама. Яңа төрле Йолдызнама тәкъдим итәм сезгә. Йолдызлы Йолдызнама. Нәмә? Йолдызнама. Кушкар. Ул Салават Миниханов. Нигә? Аны да Корбан гаетендә генә искә алалар. Ярый. Кушкар. Кушкарлар бу атнада зур табыш китерүче актив эшчәнлек алып барырсыз. Әмма ул сезнең бик арытыр. Үгез бузау. Айдар Ракипов. Нигә? Үгезме бузаумы икәнен көтүчесеннән сорарга кирәк. Яхшы. Үгез бузау сезнең өчен атна уңышлы һәм нәтиҗәле булыр. Тормышка ашырда яңа идеялар туачак. Игезәкләр. Илдус Садыков белән Миндияр Шаймарданов. Нигә? А какая разница? Дөрестән дә. Бу атна игезәкләр өчен гаиләдәге мөнәсәбәтләрне ныгыту һәм киләчәккә планнар төзү белән әһәмиятле булыр. Кысла. Фирдус Тимаев. Инде аңлашыла. Кысылмаган җире калмады. Кысла, сездән сак һәм игътибарлы булуыгыз сорала, юкса дошманнар активлык күрсәтеп сезгә аяк чалырга мөмкин. Арслан. Булат Бәйрамов. Самец, альфа-самец дип әйтергә телисең инде. Юк инде, арсланнарда да бит ана арсланнар өстенлек итә. Арслан, бүтән кешегезне матди проблемаларны хәл итүгә юнәлтәчәксез. Тормыш шатлыкларына вакытыгыз да кешегез дә калмаячак менә. Кызлар, Зөләйлә төркеме. Ник апалар демәгән бит? Кызлар дигән. Точно. Кыз, кешеләр белән аралашасы килмә, үз эшеңә бикләнү теләге туар. Моның белән көрәшергә кирәкми. Уй хисләрегезне тәртипкә салырсыз. Үлчәү, Вадим Захаров. Монда инде сораулар юк. Монысы аңлашылды. Сезнең өчен уңышлы атна кәефегез күтәренке булыр. Артык күп ашаудан тыелып торырга киңәш итәрә. Спортка ныграк басым ясауыгыз яхшы булачак. Ничек туры килде? Шаян, ул иркә. Нигә? Ул да көтелмәгәндә төрттерергә мөмкин. Яхшы, шаяннарга төрле мәсьәләләрне хәл итәргә туры киләчәк. Тирә-ягыздагыларның киңәшенә колак салыгыз. Ярдәм сорап, ышанычлы кешеләргә мөрәҗәгать итәргә мөмкин. Укчы Әнвәр Нургалиев. Нигә? Күпме кызның йөрәгенә ук кададысың. Кызың түгел, хатын кызның инде. Укчы хата ясап, моның өчен озак вакыт үкенү хисләре кичерүгез бар. Бер нәрсәгә дә кысылмыйча, планнар курмыйча, тыныч кына эшләргә киңәш ителә.
Кәҗәмегез Руслан Кераметдинов. Неге? Ну, белмим, Илмир Нагимов шулай ди. Кәҗәмегез эшне бераз булса да онытып тору өчен бик яхшы вакыт. Ялда булсагыз, ул бик уңышлы узар, шактый вакытка җитәрлек көч һәм энергия алырсыз. Сукыяр Илшат Сафин. Монсы ни өчен? Ну, ул миңа 5000 тиеши, Сукыяр. Сукыяр килеп туган сорауларыгызны хәл итәр өчен берничә рәсми оешмага барырсыз. Аларның тиз хәл ителә алмавы сезне борчыр. Балык Салават Фәтхетдинов. Ник? Ну, аның су өстендә балыгы уйный. Бу атнада сезгә начарлык эшләргә теләүчеләр табылыр. Тик бу адымнар үзләре өчен уңышсыз тамамланыр. Менә шушындай йолдызлы нәвә булды иптәшләр. Шәп миңа калса, шәп булды, Шәп булды, бик кызык булды. Жестко. Ща вообще польется там. Жестко. Артист самый главный, мой